Укучылар басу тапшыра. Башкорт дәүләт аграр университеты студент-аспиранттары бүген язгы сәсү эшләренә йомгак яһаны. Улар фән докторлары алдында үстергән авыл хуҗалыгы культураларын яклап сыгыш яһаны. Быел тәҗрибә 595 гектар майданда башкарылган. Азат Галиуллин дәвам итә. Авырудар юк, сирлемәгән. Хәзер икенче ниләрдә карайбыз, гибридларда калганнарын. Суан сагыштырабыз. Кукуруз Башкорт дәүләт аграр университеты аспиранты Эдуард Каһировтың кандидатлык диссертациясе. Авыл хуҗалыгының был төр культураһын өйрәнүгә ул юкка тотынмаган. Чөнки ул һөттең күләмен арттыруга булышлык итә. Яз Эдуард үзе ер һөреп, 4 төр гибрид кукуруз сәскәне. Бүген һөдемтәләре лә бар. Ниндәй гибрид, кормовая единицаһы күбрәк, ниндәй туклыкларак, ана шуны рекомендовать итәбез. То есть, мына безнең гибрид Нур как контроль алына, һәм калган гибридларга карата улар нисек реагирует. Мына Нур безнең показательниндәй, һәм калган гибридларның үлдерәк була микән или нисек була икән күрәсәк бер. Хуккала карауга бирешмәй. Ердә -8-ге тиклем нидә тота. Хукта тота. Бу төрле көндәрдә сәселгән шәкәр сөгөлдере. Авылларның аралыгы кәм тигәндә адна 10 көн тапошыннан сыгып хыгымталар яһаласак. Республиканың кайһы төбәгендә ниндәй вакытта сәсүде башкару өчен. Шәкәр сөгөлдерелә шулай ук Башкорт дәүләт аграр университеты аспирантының хезмәт нимеше. Быгаса төбәктә татлы тамырды үстереп өйрәнү тәҗрибәһе улгарылмаган. Рафик Янекәев үзенең фәнни эшендә сөгөлдерде төрле яклап өйрәнергә итеп тота. Bu təcrübədə biz çeşu vaxtının texnologik sıfatlarına nişik yığımtası varlığını tekşirəbiz. Biz bunda kali, natri, alfa aminoazot degan elementlarni tekşirəbiz. Çünki şekerinin производствосында ул elementlar şekerini үзләре белән алып китеп, biz şekerinin количествосын югалтабыз. Шуңа biz çeşu вакытында tekşirəbiz. Шул elementlar әзәяме или күбәяме? Студент-аспирантка бүленгән һәр диләнкә махсус комиссия тарафынан тикшерелде. Авыл хуҗалыгы фәне докторлары укучыларның өйрәнгәнен тыңлап кына калмай, сәселгән урынга баһала бирде. Махсус прибор ярдәмендә ердің тыгызлыгын тикшергән был корылма басуның нисек эшкәртелүенә, минераль ашламалар дөрес башкарылмауына анализ бирә. Бу иһә тупрак торышын тикшергән күсмә лаборатория. Ул ердің кислоталылыгына асыклык индерә. Бу сорт будай biz чыгарылган моны бездә аграр университетта. Әлбәттә Башкортстан галимдарының авыл хуҗалыгы өлкәһенә индергән өлеше югары. Улар фәнни асыштарын елдар дәвамында өйрәнеп, федераль дәүләт теркәвенә индерәгелә. Кырыс табигать шартларында үстерү мөмкинлеге биргән Салават Юлаев бойдай төре шуларның бере. Уңышы зуррак. Бүтән сортларга караганда безнең төньяк районнарда үстергә яхшы, анда яхшырак үсә. Бүтән сортларга караганда безнең бу көньяк районнар өчен, ялан районнары өчен икенче сорт бар, Ватан дигән сорт. Бездә чыгарылган туры сорт. Нисәс һәң шуны урарһың, тапкыры халык мәкаләне буласак агрономдар яхшы белә. Шугала авыл хуҗалыгы культураларын ядгыны сәсеп кенә калдырмай, яе бернисә кабат килеп тәрбияләп тә китә. Шугала Башкорт дәүләт аграр университетының тәҗрибә басуы ел һайын мул уңыш менән һөендерә. Азат Галиуллин, Рөстәм Сәйфуллин, яңалыктар, Өфе районы.